Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Бүген калабызның Нефтчеләр мәдәният сараенда Әлмәт муниципаль районы буенча ветераннар советының 10-нчы хисап сайлау җыелышы булып узды. Ветераннар советының төп эшчәнлеге өлкән буынга ярдәм күрсәтү, аларның тәҗрибәсен җәмгыятькә файдалы итеп куллану. Эшләнгән эшләр, нәтиҗәләр белән хәбәрчебез Алсу Әмирова танышып кайтты. Ветераннар тормышы кызык һәм кызыклы булсын өчен Әлмәттә ветераннар советы тулы куәтне эшләп килә. Актив яшәү рәвешен пропагандалы максатыннан 14 спорт төре белән шөгыльләнәләр алар. Әлмәт ветераннарының спорт белән шөгыльләнер өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Шәһәребездә һәр ел саен үтүче третий возраст 3нче яшь дигән спартакиаданың да актив катнашучылары алар. Моннан тыш Нефтчеләр башкаласында оештырылучы спорт бәйрәмнәрдә алардан башка үтми. Безнең ветераннар шул хәтле активлар. Bütün уеннарда анда бер 15 төрле, наверное, виды спорта инде. Барсында да катнашалар. Ул бильярд, шахматы, шашки. Безнең предприятие Таграсремсервис һәр вакыт, менә 2011 елда башланды ул мероприятие. Шуннан бирле 2нче, 3нче урыннар, соңгы вакытта 2нче урында бергәнебез юк әле. Ветераннар советы рәисе Василий Самойлов белдергәнчә, Әлмәт шәһәре һәм районында барлык 46 меңдән артык ветеран яши. Ветераннар советы эшчәнлеге өлкән буын кешеләрнең тормыш шартларын яхшыртуга юнәлгән. Компьютер грамотасына өйрәтүдән башлап ветераннар белән берлектә музейлар оештыру, Болгар яшьлекларына сәяхәтләр дә ветераннар советының күпкырлы эшчәнлегенең бер өлеше. Хисап сайлау җыелышында чыгыш ясаган Татнефть җәмгыяте профсоюз комитеты рәисе Гомәр Яруллин сүзләренчә, лаеклы ялга киткән кеше үзе эшләгән оешма ярдәмен тоеп яшәргә тиеш. Татнефть компаниясе ветераннар советына һәр вакыт ярдәм кул суза һәм бергәләшеп эшли. Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нагманов Әлмәт ветераннар советы оешмасын Әлмәттәге иң актив инициатив оешма дип атады. Монда бөтен нәрсә менә республика буенча дип кенә түгел, Россия буенча да иң әйбәт эшләр, иң матур нәрсәләр, бөтен нәрсәләрне яшереп тормый Василий Иванович. Ул күрсәтә безгә бөтен нәрсәне. Без аның ул как безгә маяк кебек инде. Biz аның ниләрен алып үзебезнең районнарга тиражировать итәрбез, тырышабыз инде. Но булдыра алган шаклы, потому что күп нәрсә бит акчадан тора. Улсы да аны әйтеп китәргә кирәк. Монда инде нидә Татнефтьтә булыша безгә. Картлыкмы? Картлык ул бик бәхетле тормыш дип әйтәм. Чөнки бүгенге көндә картаябыз диләр дә, бар бит әле бүгенге көндә пенсиягә чыга алмыйча соңгы юлга киткән кешеләрдә. Мин тормышымнан бик карагат, картлык ул үзеңнең тормышыңа йомгак ясау, балаларының рәхәтен күрү, эшләгән организацияга бару, пенсия алу. Иң яхшы шур. Алсу Әмирова, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты Лучер телекомпаниясе. Район башлыгы Тимур Нагманов дүшәмбе планеркасында коронавирус белән хәл начарлана дип белдерде. Шуңа бәйле рәвештә ябык биналарда масса күләм чаралар уздырганда залларны 30%-ка кадәр тутырырга рөхсәт ителәчәк. Әлбәттә инде коронавируска каршы чаралар катгый үтәлергә тиеш. Район башлыгы коронавирус инфекциясенә каршы көрәшнең иң нәтиҗәле чараның вакцинация булуын да искәртте. Медикларга бу юнәлештә эшне тагын да яхшыртырга кушылды. Бүгенгә 41678 әлмәтле вакцинация ясаткан. Татарстанда Спутник V һәм Эпивак-Корон исемле 2 төрле вакцина кулланыла. Вакцинация йогышлы авыруны җиңел формада уздырырга мөмкинлек бирә дип белгечләр. Алдан язылу шарты белән таҗлы вирустан прививканы Әлмәт үзәк хастаханәсендә, 3нче поликлиникада, Татнефть медик-санитария частендә ясатырга була. Язылу өчен телефон номерларын сез хәзер экраннарыгызда күрәсез. Моннан тыш, әлеге процедураны Панорама сәүдә үзәгендә дә узарга була. Белгечләр эш көннәрендә 16 сәгатьтән 20 сәгатькә кадәр, шимбә һәм якшәмбе көннәрендә 12 сәгатьтән 18 сәгатькә кадәр кабул итә. Үзең белән паспорт, полис һәм СНИЛС булырга тиеш. Элек дәүләт хезмәтен алу өчен учреждениягә кагаз документлар белән килергә, чират торырга һәм хезмәткәр белән аралашырга кирәк иде. Хәзер исә мондый хезмәтләр электрон формага күчерелә. Бу гражданнар аларны тиз һәм уңайлы итеп ала алсын өчен эшләнә. Федераль салым хезмәтенең нинди хезмәтләрен өйдән чыкмыйча алырга мөмкин булуы турында алга таба карагыз.
Бердәм дәүләт хезмәтләре порталы мәшәкатьле тормышыбызны шактый гадиләштерә. Инде 2009 елдан бу федераль мәгълүмати система физик һәм юридик затларга дәүләт һәм муниципаль учреждениеләр һәм алар күрсәтә торган электрон хезмәтләр турында мәгълүмат алу мөмкинлеген тәэмин итә. Порталның һәр кулланучысы үзенә кирәкле мәгълүматны уңайлы вакытта эзләп таба ала. Тизрәк эзләү өчен порталда барлык хезмәтләрдә ведомстволарга популярлык буенча һәм төрле ситуацияләргә карап бүленгән. Федераль салым хезмәтен алу порталда иң уңайлыларның берсе булып тора. В электронном виде через портал. Дәүләт хезмәтләре порталында федераль салым хезмәтенең электрон хезмәте аша юридик затларның һәм шәхси эшкуарларның бердәм дәүләт реестрындагы белешмә һәм документларны табарга була. Физик затларның кремнәре турында 2 НДФЛ формасы буенча белешмәләр алып, салым бурычларын белү һәм түләү, салым декларациясенең 3 НДФЛ формасын тапшыру, юридик затны яки шәхси эшмәкәрне теркәү мөмкинлеге бар. Шулай ук дәүләт хезмәтләре порталыннан файдаланучылар федераль салым хезмәте сайтында физик затлар өчен салым түләүченең шәхси кабинетына күчерергә мөмкин. Аның ярдәме белән үз салымнарыгызны күзәтеп торырга һәм комиссиясыз түләргә, шәхси счетка артык түләүләрне кайтарырга һәм башка мәгълүматны тиз арада алырга була. Сервиска 3 төрле ысул белән керергә ярый. Любой инспекции федерального. Беренчесе федераль салым хезмәтенә шәхсән мөрәҗәгать иткәндә, кайсы бүлеккә теркәлгән булуңа карамастан үзең белән паспорт булырга тиеш. Икенчесе электрон кул кую ярдәмендә аны күп функцияле үзәкләрдә ясатырга була. Өченче ысул дәүләт хезмәтләре порталында расланган учетлы язма ярдәмендә. Федераль салым хезмәте сайты аша мәшгуль затларга мөстәкыйль рәвештә теркәлергә була. Аның өчен мой налог приложениесен яки үзегезгә җайлы онлайн банктан файдаланырга мөмкин. Бу төр затлар һөнәри салым режимыннан кулланучылар. Агымдагы елның июнь азагына чаклы Әлмәт шәһәре һәм районында 6000-дән артык кеше теркәлгән. Также не нужно сдавать отчетность. Үз мәшгульлек программасы буенча эшләүнең өстенлекләре күп. Хисап тапшырасы юк, салымнарны түләү җайлы һәм моны читтән торып башкарырга була. Касса кулланудан азат, өстәмә бәягә салым һәм пенсия иминiyat кертемнәре ирекле рәвештә башкарыла. Салымнар физик затларга хезмәт күрсәткәндә нибары 4%, юридик затларга хезмәт күрсәткәндә 6% кына тәшкил итә. Һәм бу күрсәткечләр 10 ел эчендә үзгәрешсез кала. Барлык мәгълүматларны тулырак федераль салым хезмәте сайтында белергә була. Ознакай шәһәренең ачык бассейны бүген чит илләрдәге курортны хәтерләтә. Улысы кешесе бар халык бассейнга агыла. Татнефть гамәви җәмгыяте генераль директоры урынбасары Азат Ягафаров та бассейнга югары бәя бирде. Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта. Жылы җәй эзләп чит илләргә йөрисе дә юк бу елны. Ачык чиста һава, жылы кояшлы җәй һәм бассейн. Булар барысы да Ознакайда. Татнефть компаниясе ярдәме белән төзелгән бассейнның мәйданы 4000 квадрат метрны били. Биредә юл итәр өчен бөтен шартлар да бар. Янәшәдә генә волейбол һәм футбол мәйданы. Зурлар өчен аерым, кечкенәләр өчен аерым бассейн, аттракционнар. Шәһәрнең ачык бассейнында Мәскәүдән килгән кунак Татнефть компаниясенең генераль директоры урынбасары Азат Ягафаров та булды. Район җитәкчеләре белән берлектә алар бассейн эшчәнлеген күзәттеләр. Зур булмаган шәһәрдә мондый дәрәҗәдәге бассейн булуына Азат Фердинандович хәйран калды. Татарстанның көньяк-көнчыгыш районнары өчен бу бик зур үрнәк булып тора диде ул. Бүгенгесе түзеп булмаслык эссе һавада халыкның иң яратып йөри торган урынына әверелгән бассейнга төрле регионнардан киләләр. Ознакай ачык бассейны тулы көченә эшли. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 27 июльдә Лениногорск районы Мордва Карамалысы авылында Мордва халкының Балтай бәйрәмен билгеләп үттеләр. Республика дәрәҗәсендә уздырылучы бу бәйрәм иң борынгы традицион чараларның берсе санала. Аңа республиканың Мордва фольклор коллективлары җыелган иде. Шулай ук Татарстан рәссамнары да килде. Гадәти булмаган бәйрәмдә Рәдифә Нугманова да булып кайтты. Лениногорск районының Мордва Кармалкасына 300 ел элек нигез салына. Мордва халкы яшәгән бу авыл традицион православие динен тота. Менә башлангычы мәҗүсилек булган Балтай бәйрәмен ата-баба истәлеге итеп саклый һәм нинди генә ел булуга карамастан җәй саен үтә. Аның нигезендә мәҗүсилектә урман хуҗасы саналган аюны олылау ята. 1997 елдан башлап Балтай юласы фестиваль итеп оештырыла башлый. Аңа республикабызның төрле районнарыннан Мордва фольклор коллективлары, кунаклар килә. Кунаклар өчен 1902 елга караган риваять сөйләнә. Янәсе Мордва авылы чишмәсе янында Балтай исемле ялгыз карт килеп урнаша. Бер вакыт ул балаларның күңелен күрер өчен өрәңге ботакларына төренеп, урман буйлап уза. Шулай итеп Балтай бәйрәме барлыкка килә. Чынлыкта исә җирле халык бәйрәмне бик борынгыдан килгән дип саный. Узган гасыр башына караган бу риваять нибары шул традицияне яңартуга гына бәйле ди.
Балтай фестивале авыл читендә урнашкан урман аланында узды. Анда катнашучыларына Лениногорск районы башлыгы урынбасары Сергей Тимаков, Татарстан Республикасы Халыклар Ассамблеясе башкарма комитеты җитәкчесе Константин Яковлев сәламләде. Халык мирасын саклап калдыру һәм үстерүдә зур өлеш кергән фидакарлар район һәм республиканың мактау грамоталары белән бүләкләнде. Фестивальдә Әлмәт районы үсешчәннәре дә катнашты. Бирегә тагын Татарстан Республикасының күренекле рәссамнары да килгән иде. Алар бу көннәрдә Аксубай районында традицион пленэрда республикабыз халкының тормышын күрһен өйрәнеп, тематик күргәзмә өчен эскиз җыюда. Шуңа күрә фестивальләрдә булып, халыклар тормышын эчтән өйрәнү мөмкинлегеннән бик теләп файдаланалар. Bugün kıyaşlık gün bulğangadır belki buna bu işite tüslü bu yollar, buna bu kızıl tüsler, onlar yüzünü yarıp köyler hem puandıralar. Hem şu jır türlü bizim apalarımız, sinirlerimiz, milli kiyimdalar, onlar ferişte kibitler. Onlar aşıklarla kimse bu kiyimleri hem yüzlerindeki yılmayı bilen bu ayrım bir ilahi kişke öndü bizini puandıra. Hem üzerinde sizmişi şu şartlıklı beylemde kuanıp bizim soyvala kibit. Барлык коллективлар чыгыш ясап бетергәч, бәйрәмдә катнашучылар гадәт буенча аю гаиләсен сайлады. Аюларга киемнәрне дә өрәңгә яфрагыннан бергәләп тектеләр. Шушы авылда яшәп килгән гадәт буенча һәр кунак килеп менә шушы бауга өрәңгә яфракларын элеп куярга тиеш. Шул вакытта әле ул теләк теләргә телик. Без барыбызга да исәнлек, саулык, тазалык, байлык теләп эләбез. Аннан соң шушы җеп бүгенге уеннарда җиңгән аюның киемене әверләшәк. Сайлап алынган аю егетләрен өйрәңге ботакларына тегелгән киемнәргә төргәннән соң бергәләп авыл әйләнергә киттеләр. Һәр йорт янында бу процессны авыл халкы баш иеп, ипитос, куас, пироглар һәм башка традицион мордва кухнясы белән каршы алды. Су буена килеп җиткәч, аюларны чишендерү башланды. Һәркем өйрәңге ботагын кулына алып, үзен күршеләрен шәпәкләргә тиеш. Шулай итеп, үзләренә һәм якыннарына саулык, сәламәтлек һәм мул уңыш сорыйлар. Соңгысы яңгыр булуына бәйле булганлыктан, бала-чага бәйрәм кунакларын әле су белән дә коендыра. Рәдифа Нагманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншина һәм монтажер Илдар Гимаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.